Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бүгін 7 июнь біздің Мәриям Солтанова исемендегі Ислам колледжінде бүгін ситтен тұрып оқу бөлігінің сығарылыш комиссия өтті. Оқушылар өздерінің диплом істерін көрсеттілер. Комиссия бик зор баға берді. Бұл іштерге олар актуаль темаларға бағышланған. Бүгін неме керек, нендей темалар күн үдәктә тора. Шуларды асықлап өттілер. Һәм дә біздің немәһе қызық, немәһе мәслихат күп ситтен тұрып оқушыларыбыз, оқыған студенттарыбыз имамдар болып эшләйләр һәм дә ислам юлында хезмәт итәләр. Мәдрәсәләр бик белемле хәзрәтләр укыта. Алардан күбеһе абруйлы уку йортларында белем алып кайткандар. Фән докторлары бар араларында һәм аларның тәҗрибәләре. Шуңа күрә бunda укып без бик күп нәмәләрне белдек. Инде генә һорау туһа ла фикъ буенчамы, Коръән буенча, хәдисләр буенча төрле һорауларны без аларга бирәбез һәм һәрвакыт анык җаваплар алабыз. Шуңа күрә ул мәдрәсә ул ягы белән нык файдалы безгә. Тәсирләр бик һәйбәт, матур, нисен дигәндә бөтен Башкортстандан төрле районнардан килгән олы имамдар белән таныштык. Улар белән бергә укыдык 4 ел эчендә һәм дә ошында бүген менә һуңгы тапкыр елышып диплом эшләрен якланык. Шуңа бик канәгатьмен. Һәм кемдер укырга теләүчеләр бар, укырга ниятләре бар, или балалары бар, агайлары, апайлары бар. Шунда мәдрәсәгә ебәрүгезне ебәрһәгез бик һәйбәт булырны бик шуны хуплайбыз менә. Һәм дә безнең максаттарыбызда тора ул күбрәк безнең фәнни интеллигенцияны ялеп итәргә укуга, безнең күп апайларыбыз, күп катындар укырга теләй һәм киләһе елларда без нәкъ ошо юнәлештәргә зур әһәмият бирәсәкбез иншалла. Һәм дә тагыла бер дә әйтеп калам, безнең Мәриям Солтанова исемендәге мәдрәсәбез ул Россия Федерациясында бик үзен яхшы яктан күрсәткән мәдрәсә. Безнең уникаль төрле килешүләр төзелгән сит ил вузлары менән, уку йортлары менән, ислам уку йортлары менән. Һәм шуның өчен быел тагыла бер дә һезгә кисәтеп үтәм, игълан эшләйм. Безнең укырга алу комиссия эшләй башланы. Үзегезнең якындарыгызны, улдарыгызны үзегез дә укырга килегез. Уку формаһы очный һәм ситтән торып уку. Һәм дә киске уку формаһы барлыкка килтерәсәк. Нисек теләйһегез, шулай гыйлем ала аласыз иншалла. Барыгызны ла көтеп калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.